Йөргән сакларымда ян караеп, үз-үземә хатта ят булып, юлым төшеп, мәсетлегә килһәм, мәсетленең каендарын күрһәм, дөньяларым китә яктырып. Ах, был ниндәй сагыу, ак каендар, сагыла, хатта сагыла күзләрем. Каенкайдар, шундай һылу кайдар, тот та кияүгә бир үзләрен. Машинаңдан төш тә кал үзең дә, мөгъҗизәле урман буенда. Кал да, эх, бер йөре, йөре бейеп, коза булып каен туенда.